Türkiye башкаласы Анкарада 13 сәгать. Исәмсез мәхтәрәм таңшар, бүген 2025 елның 30 май җомга көн. Сез турыдан-туры эфирдә Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлы кыска дулкынның 17615 килогерц ышыгыннан 42 дәрәҗә көн чыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесә телефоннарының TRT Dinna тыңла кушымтасыннан Voice of Turkey вот East радио каналыннан тапшырды. Тапшырыбызның бүгенге чаралышында соңгы хәбәрләрдән соң нигә чөнки программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Türkiye авазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр. Башта кайбер хәбәрләр кыскача. Türkiye Истанбулның җиңеп алынуының еллыгында табигый газ платформасын диңгезгә салды. Украина Истанбул сөйләшүләренә ачык, әмма иңелек Русияның тынычлык шартларын тели. Хамас утны туктату тәкъдименә Израиль биргән җавап төп тарафларыбызны канәгъләндерми дип белдерде. Хәзер булар һәм башка хәбәрләр турында тулырак мәгълүмат. Төркия Истанбулның җиңеп алуының еллыгында табигый газ платформасын диңгезгә салды. Төркиянең беренче йөзә торган табигый газ җитештерү курылмасы булган Осман газы Кара диңгездәге Сакария газ мәйданына бару өчен юлга чыкты. Илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган катнашуында Истанбулда оештырылган тантанада югары дәрәҗәле рәсми саутлар һәм Мәхтәр Османны хәрби музыка төркеме урын алды. Истанбулның җиңеп алынуының 572 еллыгы мөнәсәбәте белән оештырылган тантанада платформаның бугаз аша узуы илбашы тарафыннан чыбыксыз элемтә аша идарә ителде. Сакария газ мәйданында җитештерүне 2 мәртәбәгә арттыру көтелгән Осман газы платформасы Төркиянең энергия бәйсезлеге максатында мөһим адым буларак бәйләнә. Мөнәсәбәтләре 12 ел өзелеп торганнан соң Америка Кушма Штатлары байрагы Суриядә кабат җилферди башлады. АКШ вәкиле Томас Барак Димәштәге илчилек бинасында Американ байрагын кабат күтәреп куйды. Бу рәвешле АКШ байрагы Суриядәге илчилектә 2012 елдан соң беренче тапкыр күтәрелде. Илчилектә туңдырылган булса да, Баракның сәфәре АКШ Сурия мөнәсәбәтләренең яңадан торгызылуының җанландырылуының ишарәте буларак күренә. 23 майда вазифасына билгеләнгән Барак Сурия илбашы Ахмед Эль-Шар белән күрешеп, тышкы эшләр министры Эсад Эль-Шейбани катнашында илчилек бинасын кабат ачты. Барак Америка Кушма Штатларының хәзерге лидерлыкка булган яклавын тәкрарлады. Израиль белән тынычлык сөйләшүләрен телгә алды һәм илбашы Трампның шекләүләрне бетерүен Суриянең террорчылык иханәчесе исемлегеннән чыгарылуын раслады. Украина Истанбул сөйләшүләрне ачык, әмма иңелек Русияның тынычлык шартларын тели. Украина алдыбыздагы атнада Истанбулда үткәрелүе планлаштырылган тынычлык сөйләшүләрендә катнашырга әзер булуын белдерде. Фәкать Киев Русияның алга сөрәчәк тынычлык шартларын алдан уртаклашуын теләде. Мәскәүнең моны кире кагуын конструктив булмаган тотыш буларак бәйләүче Украина үтә күренмәүчәнлек тәэмин ителмәгән очракта җылышның эффектив тәэсирле булмачагын кисәтте. Шул вакытта Берләшкән Милләтләр Оешмасы берлештер башлангандан бирле тынычлыктан 13 меңнән күбрәк кешенең һәлак булуын белдерде. Америка Кушма Штатлары берлешләрнең хәрби шешелеше булмавына басым ясап Русияны киң кылычлы утны туктатуны кабул итәргә чакырды. Төркия илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган да дипломатик тырышулар туктап калган булса да, бөтен якларны диалог каналларын ачык тотарга чакырды.
Türkiye ovazı dolkunlarında соңғы хәбәрләр тыңлайсыз. Көньяк Кореялар вакытыннан элек тавышка куюда рекорд күләмдә катнашты. Көньяк Кореяда халык вазифасыннан алынган илбашы Йон Сук Юлның бәхәсле хәрби хәл игълан итү һәм вазифасыннан алынуы белән башланган. Айлар буе дәвам иткән сәяси хаосны бетерү максатыннан чыгып, вакытыннан элек тавышка куюның икенче көнендә рекорд дәрәҗәдә катнашты. Иктисад басымы астында булган һәм вакытлы лидерлар еш-еш алмашкан шушы шартларда либераль намзәт Лея Джае Муинг ярышта беренче булса, алдан барса, консерватив көндәше Ким Бон Су аның артыннан бара. Хәзергә чаклы 44 миллион 400 мең теркәлгән сайлаучының 21% тавыш биргән булса, Шетелләрдәге тавыш бирүдә 3 июнь сайлауы алдыннан тарихи дәрәҗәгә җитте. Хамас отны туктату тәкъдименә Израиль биргән җавап төп таләпләребезне канәгатьләндерми дип белдерде. Фәлестин каршылык күрсәтү төркеме Хамас Израильнең Америка Кушма Штатлары хуплаучы Газада отны туктату тәкъдименә биргән җавабының таләпләрен канәгатьләндермәве рәвешендә bildirdi. AQSh ilbaşı Donald Trump'ның махсус вәкиле Стив Витков тарафыннан тәкъдим ителгән план әле дә Хамасның бәяләвендә. Шуларда Израиль хәрби учкычлары Көньяк Ливанда бомбалап, беренче касабаны нишан итеп алды. Бу һөҗүмнәр 2024 елдагы утны туктатуны бозудан берничә көннән соң ясалды. Газада исә Берләшкән Милләтләр Оешмасы Фәлестин качакларына ярдәм агентлыгы башлыгы Филиппе Лазарани Израильнең сугыш тактикаларының хәрби тактикаларының махсус рәвештә аш калдыруның Газадагы киләсе буыннарга янавын белдерде. Лазарани арткан гуманитар фәлакәтнең тоткарлануы өчен ярдәмгә ирешүне тәэмин итәргә чакырды. Мөхтәрәм тамашачылар, Төркия овазы дулкыннарында соңгы хәбәрләр тыңладыгыз. Бүтән дөнья аны белә. Америка Кушма Штатларына бер кайчанда бармаган кешеләр дә аны шундук таный. Нью-Йорк порты өстеннән күтәрелүче хатын-кызны, бер кулында югарыга сузылган чырак, икенче кулында исә китап. Узын киемле һәм башында шәнечкеле таж бар. Аның иконик яшел төсе бакырның вакыт белән һава торышы тәэсирендә оксидлашуы нәтиҗәсе. Кайберәүләр аны сөрелүчеләрнең анасы яисә Азатлык ханым дип атый. Ул Американың бәйсезлек һәм демократиясенең иң танылган символы. Ул азатлык һәйкәле. Америкалылар өчен азатлык һәйкәле милли үзенчәлекләрен чагылдыручы. Кулындагы китапның тышына 1776 елның 4 июле дип язылган. Американың бәйсезлеген игълан иткән көн. Һәйкәл Американың нигезендә ятучы идеалларны хәтерләтә. Ирек, тигезлек һәм тагын да яхшырак тормыш мөмкинлеге. Бу мәшһүр сынның чынлыкта Франциянең бүләге булуын белә идегезме? Һәм хәзер Франциядәге кайберәүләр бу бүләкнең Парижга кире бирелүен таләп итә. Азатлык һәйкәле чыннан да Нью-Йорктан Парижга китерелә аламы? Бүгенге бүлемдә француз депутатының бу гадәттән тыш таләбе һәм моның ике ил өчен дә нинди мәгънәгә ия булуы турында сүз барачак. Мин Эльмира Тайран, сез ТРТ Глобаль подкастларын тыңлыйсыз. Без сезгә ТРТ Глобаль мәкаләләрен аудио форматта тәкъдим итәбез. Бу бүлемдә тәүге тапкыр 2025 елның 19 мартында чыккан Франциядәге кайберәүләр нигә азатлык һәйкәлен кире сорый дип аталучы мәкалә әзерләдек. Азатлык һәйкәле кораблар белән Америкага килүче мухаҗирләр өчен каршы алу сыны буларак ясала. Бәйсезлек һәм өмет символы. Бу Америка язучысы Эмма Лазарусның һәйкәл өстенә язылган мәшһүр сүзләрендә ачык күренә. Арыганлыгыгыз, ярлылыгыгызны миңа бирегез. Иркен сулыш алу өчен жан атучы халык массаларыгызны, ташучы ярларыгызның аяныч хәрабәләрен миңа җибәрегез. Йортсызларны, бураннарда очканнарны җибәрегез. Алтын капканың янында лампамны күтәрәм.
Бу сүзләр Американың үзен ничек күрүенең бер өлеше булды. Өмет дәүләте. Тик бүген АКШның миграция сәясәте үзгәргән саен күп кеше әлеге шигырьнең чын барлыкка туры килмәвен алга сөрә. Франциядә бигрәк тә Дональд Трамп хакимияткә килгәч Американың тышкы сәясәтенә карата өметсезлек арта. Трамп идарәсендәге АКШ бик күп Аурупалы лидер фикеренчә көнбатыш демократик кыйммәтләрен зәгыйфләтүче сәясәтләр алып бара. Авропа парламенты әгъзасы Франция депутаты Рафаэль Глюксман 19-нчы гасырда АКШка Франциянең бүләге булган азатлык һәйкәлен Франциягә кире тапшыру кирәклеген сөйләп бәхәс уятты. Aux Américains qui ont choisi de basculer. Тираннар белән хезмәттәшлек итүне сайлаган америкалыларга, демократик фәнни ирек күрсәткән өчен тикшеренүчеләрне куган америкалыларга шуны әйтәбез: башта безгә азатлык һәйкәлен кире бирегез. Глюксманның партиясе интернет сәхифәсендә Трампның көчен авторитар рәвештә куллануда һәм Украинаны Русиягә тәслим итәргә әзерләнүдә гаепләүләр уртаклаша. Шул сәбәпле Глюксман азатлык һәйкәленең хәзер Американың бәйсезлек фикеренә туры килмәвен алга сөрә. Аның сүзләре АКШта җитди кабул ителде. Ак йорт вәкиле Кэролайн Левит тиз арада җавап кайтарды. Бу билгесез түбән дәрәҗәле француз сәясәтчегә шундый киңәш бирер идем. Аларга бүген французларның немецчә сөйләшмәвенең бердән-бер сәбәбенең Америка Кушма Штатлары булуын хәтерләтегез. Шуңа күрә бөек дәүләтләргә рәхмәтле булсыннар. Ливет Глюксманның талабын кире какты һәм Американың 2нче бөтен дөнья сугышында Франциянең бәйсезлегенә ярдәм итүен хәтерләтте. БМОның мәдәният департаменты ЮНЕСКО һәйкәлне бөтен дөнья мирасы хәзинәсе исемлегенә кертә һәм бу сынның АКШ хөкүмәтенеке булуын белдерә. Тигәйдәгез башлангычка кире кайтыйк. Бу һәйкәлне 1860 елларда Франция тарихчысы һәм куллыкка каршы активист Эдуард де Лаболе уйлап таба. Ул Америка Кушма Штатларына соклана һәм ирек өчен көрәшүче ике дәүләт арасындагы бәйләнешкә хөрмәт билгесе куярга тели. Лаболе француз сынчы Фредерик Аугуст Бартольди белән бергә һәйкәлне төзү өчен эшчәнлек башлый. Тик бу җиңел булмый. Франция белән Русия сугышы һәм финанс кыенлыклар шикелле бик күп киртә белән очрашалар. Шулай Франция ватандашларының хәйрияләре белән проект төгәлләнә. 1885 елда һәйкәл ясалып бетә һәм өлешләр рәвешендә Атлантик аръягына җибәрелергә әзер була. 1886 елда аны АКШ илбашы Гровер Кливленд дөньяга таныта. Тик соңгы елларда азатлык һәйкәле Американың миграция бәхәсләренең бер өлешенә үрелде. 2019 елда АКШ ватандашлык һәм миграция хезмәтләре җитәкчесе Кен Кучинелли һәйкәл өстендәге шигырьнең бары Аурупалы мөхаҗирләр белән бәйле булуын әйтте. Well, of course, that poem was referring back to people coming. Бу шигырь статусы яисә байлыгы булмаучылар өчен тормышны кыенлаштыручы сыйнфый системага ия Аурупадан килүче кешеләргә кагылышлы иде диде. Моннан тыш шигырьнең үз-үзен тәэмин итә алмаучы кешеләрнең АКШка кертелмәячәге турында федераль канун кабул ителгән чорда язылуын белдерде. Демократларның Кучинелли сүзләренә ачуы чыкты. Һәйкәл символлаштырган бәйсезлек һәм форсатлардан кемнең файдалана алуы сәяси бәхәс темасына әверелде. Бу хәзерге заманда бәйсезлекнең нинди мәгънәгә туры килүе белән бәйле сүз көрәштерүләрне башлады һәм 2025 елда да бу кабат көн үзәгендә. Глюксманның һәйкәлне Франциягә кире кайтару тәкъдиме символик хәрәкәт. Һәйкәл әле һаман АКШныкы булса да, Глюксман ул вәкиллек кыйммәтләренең һәр кемнеке булуын сөйли. Һәйкәлне кире кайтару таләбе чынлыкта тәкъдимнән күбрәк АКШның тышкы сәясәтенә тәнкыйть. Бу Глюксманның югалуын уйлаучы идеалларны кабат яңарту өчен АКШка кисәтү сыйфатында. Хәзерге илбашы Эммануэль Макрон лидерлыгындагы Франция АКШ белән эшләүне дәвам итә. Шул ук вакытта Ак йортның кайбер карарларына каршы чыгарга да тырыша. Азатлык һәйкәлен Франциягә кире тапшыру бик мөмкин шикелле күренмәсә дә, геосәяси тәрәккыятләр дәвам иткәндә нәрсәне вәкиллек итүе бәхәсләре туктамый. Бу бүлемнең ахырына якынлаштык. Тыңлавыгыз өчен рәхмәт. Киләсе очрашуга кадәр хәбәрдар калыгыз.
Türkiye Ovazı Radyosu her vaqtdagıcha yanınızda. Nega? Чөнки Нигә? Чөнки тапшыру тизмәбезнең бүгенге чыгарылышында планетабыз барлыкка килгәннән бирле булган табигый күренеш, җир тетрәүләр турында сүз алып барабыз. Хәзергә чаклы зилзиләләрдә гомерләрен югалткан кешеләрне искә алып, җир тетрәүләр булыр, чөнки дип башлыйбыз бүгенге тапшыруыбызны. Җир тетрәүләр җир кабыгында кинәт һәм зур күләмдә энергия бүленеп чыгу нәтиҗәсендә була. Энергия бүленеп чыгу нигездә җир кабыгы эчендәге кыяларның кинәт хәрәкәте белән бәйле. Плитәләр тектоникасы җир тетрәүдә мөһим роль уйнаучы факторларның берсе. Җир кабыгы зур плитәләр рәвешендә хәрәкәт итүче өлешләрдән тора. Бу плитәләрнең чикләрендә шуышу, кысылу яки урыннан күчү хәрәкәтләре җир тетрәүгә китерә. Җир кабыгының әүсәкләре бер-берсенә бәрелү нәтиҗәсендә барлыкка килгән кырынтылар плитәләр арасындагы тайпылу нокталары. Бу кырынтылардагы кинәт һәм зур тайпылу, кысылу яки күчеш хәрәкәтләре җир тетрәүгә китерә. Кырынтылардагы киеренкелек кинәт кенә иреккә җибәрелгәч энергия чыга һәм бу җир тетрәүгә сәбәп була. Моннан тыш, җир кабыгындагы тектоник хәрәкәтләр нәтиҗәсендә яки тау барлыкка килү вакытында кыйтга шикләрендә күтәрелү яки төшүләр була. Бу хәрәкәтләр дә җир селкенү, тетрәү сәбәпләре арасында. Вулканик эшчәнлекләр дә җир тетрәү сәбәпчесе булырга мөмкин. Магманың җир асты хәрәкәте яки вулкан атылуы аркасында кинәт басым үзгәрүе җир кабыгында тетрәүгә китерә. Моннан тыш, җир кабыгындагы су хәрәкәтләре дә зилзилә барлыкка килүгә тәэсир итә. Аеруча җир асты суларының агып чыгышы яки су саклагычларының тулуы җир кабыгында басым үзгәрүенә һәм ул үз чиратында җир тетрәүгә китерә. Җир тетрәүләр миллионнарча ел дәвамында җирнең структур динамикасы нәтиҗәсендә планета тормышының бер өлеше булып тора. Борынгы заманнардан бирле кешеләр җир тетрәүләр барлыгын беләләр. Бигрәк тә тарихка кадәрге чорда зилзиләләр турында төрле мифлар, легендлар барлыкка килә. Заманча фән ярдәмендә җир тетрәүләренең геологик һәм тектоник процесслар белән бәйләнеше булуы ачыклана. Җир тетрәүләрне теркәү һәм фәнни тикшерү 18 һәм 19 гасырларда геофизик фәннәрнең үсеше белән тагын да системалы рәвештә башкарыла башлый. Нигә? чөнки TRT Türkiye Ovazı dünyanın her uçmağında tәүлек boyu sizden bilen. Мактарам тыңлаучылар, Türkiye Ovazı Radyosu'daki татар türündeki тапшылары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Türkiye һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1-дә
16 метрлы кыска толкынның 17615 килогерц эшлегеннән Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңна кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналыннан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8 ортада 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналыннан тыңлый аласыз. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.